Ничек теләүчеләр килә шулай. Ул бит инде элек әйтәләр, ахыр заманның бер билгесе ул ди. Мәсәлән, мин бик яратып карыйм Гүзәл Уразованың концертын. Анда бөтен нәрсә матур. Ашмыйча да бит матур киенергә була. Обязательно бит ашарга димәгән. Ул бит хатын-кыз бит ул сер булырга тиеш. Сер булып калырга тиеш. Мин андый әйберләрне кабул итә алмадым. Мин яраттым һәр вакытта менә ябык күлмәкләрне кияргә тырыштым. Bütün bulgan matурлыкларын, bütün серләрен ачып бетерү кирәк түгел дип уйлыйм. Тамашачы нинди? Әгәр дә өлкән яшьтәге абай-апалар булса, анда бит ярым шәрәт чыга алмыйсың. Әгәр дә инде, мәсәлән, дискотекада чыгыш ясаса, татар телендә җырласа, анда бәлки ниндидер погрешность булырга мөмкин. Һәр кешенең үз эше. Но киенсәләр, конечно, әйбәт булыр иде. Kişiler billahi. Bütün nesini koplarına değmegen. Elbette o matur bulsa yarar idi iyime. Ama kilişmeyen kiliş elden ister kiyip çıkarlar. Göremeyin de lan. Baş gerek bitin dezirek. Baş.